Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алға таба койбір темалар турында. Bir kim артына да беркетелмәгән территорияны актив шәһәрдәшебез җыештыра. Биредә кем тәртип урнаштырырга тиеш, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Югары уку йортларында урак өсте бүген вузларда абитуриентлар кабул итүнең төп этабы төгәлләнде. Беренчел нәтиҗәләрне Ләйсән Ханова белде. Алабугага Россиянең төрле төбәкләреннән кунаклар җыелды. Биредә 11-нче Бөтен Россия спас ярминкасы башланды. Алабугадан Мәрьям Файрушина. Территория тошланды хәлдә бер кемдә җыештырмый. 54-нче комплекста яшәүче шәһәрдәшебез Нина Урюпова кайнар элемтә телефонына шундый хәбәр калдырган. Ул океан трамвай тукталышы яныннан еш уза. Шүпшәр күрсә җыештырып узарга тырыша. Әмма бушлай хезмәтне бәяләмиләр ди ул. Шуңа күрә шәһәрдәшебез участок өчен җаваплыларны эзли. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Вот так лежат, например, лежит мусор. Я, конечно, вот пакет. У меня сейчас нету этой. Я, например, если у меня нету перчатки, я вот так беру, вот, и вот подбираю и ложу вот. Ложу и потом полный наложу, и вон туда ложу, конечно, и мусор. Нина Урюпова сумкасында һәрчак пакетлар йөртә. Ул океан тукталышы яныннан узган сайын берничә капчык шүп җыя. Ә бүген исә территорияны чистартып куйганнар дип гаҗәпләнә пенсионер. Бу атнада ул башкарма комитетка мөрәҗәгать иткән. Ниһаять ишеттеләр дип сөенә Нина Урюпова. Здесь мусор разный, раз народ, здесь стоянка трамвайная, да? Значит, здесь и бомжи, вон там, вон видите, какой там, лавочки закрытые, там и бомжи распивают эти фанфурики, тут же и мороженое берут, тут же кладут, тут же и пивные всякие бутылки, в основном очень много бутылок. Даже, вы знаете, я хотела что-то вам сказать, вот объявление доски срывают, объявление, эти же люди бросают тут же не в мусорку, а тут же на пол. Тукталыш янында гына туңдырма һәм басма матбугат сатучы киосклар бар. Азык-төлек кибете елдан артык эшләми. Әлеге киосклар янын сатучылар үзләре җыештыра, әмма шуннан артыгын эшләмиләр. Без җыештырабыз инде, менә исерекләр шунда җыелып ишеп, бутылкаларын калдыралар, окуркалар, ну, всякие разные бумагалар инде, барсы да кала. Конечно, приятно түгел инде. К чертунан җыярга, убирать надо. Без территорияның автомобиль юллары предприятиесына караганын ачыкладык. Алар участокны шәһәрдәшебез мөрәҗәгать иткәннән соң гына җыештырды. Океан тукталышы янында тәртип киләчәктә дә булыр дип ышанасы килә. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда интеллектуаль тукталыш павильоннары барлыкка килергә мөмкин. Аларның беренчесен үрнәк формада 45-нче комплекс тукталышына урнаштырдылар. Биредә бушлай Wi-Fi зонасы бар, уңайлы эскәмия куелган, хәтта мобиль телефоннар өчен заряд алу җайламасы да бар. Павильон караңгы вакытта яктыртыла. Шулай аның эчке һәм тышкы ягына 2 күзәтү камерасы да урнаштырылган. Алар халыкның иминлеген саклау һәм павильонны яхшы хәлдә тоту максатын күздә тота. Шәһәрдәшләр яңа тукталышны куанып кабул итте. Bu dünyada bir kirek нәрсә. Бик удобно. Безнең ише халыкка шулай яхшылар күбрәк асасалар, бик яхшы була. Бик мотор, буялган, картиналар ниләр шәп. Особенно понравилось, наконец-то появились карты, указатели, которые очень часто не хватают на территории. Әгәр дә сезне бер проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүген абитуриентлар югары уку йортларына кабул итүнең төп этабы төгәлләнде. Дүшәмбе, ягъни 6 августан аның 2нче өлеше старт ала. Абитуриентлар быел нинди белгечлекләрне сайлый? Беренче нәтиҗәләр нинди? Хәбәрчебез Ләйсән Ханова белде. Комиссияләрдә халык күп түгел, документлар инде тапшырылган, нәтиҗәләрне генә беләсе. Кабул итүнең төп өлеше бүген төгәлләнә. Кичкә югары уку йортларының сайтларында укырга керү бәхетенә ирешкән яшьләрнең исемлеген күреп булачак. Шулай ук исемлек гадәт буенча кагаз формада да эленәчәк. Интрига зур дип белгечләр. Әйтик, КФУда бер бюджет урынына 5 кеше дәгъва итә. Все IT-направления они с очень высокими баллами закрылись. Если говорим про физику, то это тоже IT-направление, это информатика, вычислительная техника 205 баллов, строительство, электроэнергетика и автоматизация логических процессов и производств.
Әміне педагогия университетында физик культура һәм спорт бүлегендә укырга теләк белдерүчеләр саны артқан. Бик күп абитуриентлар килде. Безнең факультетка бер урынга 5 һәм 6 кеше бу направлениягә карап. Абитуриентларның беренче этап безнең институтка керүнең беренче көнне тәмамланды. Без 80% студентларны кемнәр бюджетка кергән интернетка куйдык. Быел Чаллыда 11 сыйныфны 1700 бала төгәлләде. Рәсми булмаган мәгълүматларга караганда, аларның 29% шәһәрдә кала. Студентларны кабул иткәндә һәр вуз үз балларын билгели. Шунысы ачык, бюджетка укырга керү өчен бердәм дәүләт имтиханының уртача баллы узган ел белән чагыштырганда быел артыграк. Наблюдается тенденция в настоящее время. Большинство абитуриентов идут с баллами выше 210. С одной стороны это радует, с другой стороны немного печально за тех выпускников, которые, сравнивая результаты прошлого года, надеялись на то, что и в этом году им удастся пройти на бюджетные места, имея баллы в пределах 200 и чуть ниже. Бүгенге абитуриентларның 80% кабул ителгән дияргә була. Ә инде көндезге бүлек буенча ахыргы нәтиҗәләр 8 августка билгеле булачак. Эсенханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 6 августтан 20-сенә кадәр бердәм дәүләт имтиханнарын яңадан тапшыруга гаризалар кабул ителә. Чаллыда рус теле буенча имтиханнарны барысы да тапшырган, ә 13 укучы математиканы бирә алмаган. Бу хакта Челнинский известия басмасы хәбәр итә. Бердәм дәүләт имтиханнары расписаниесе буенча 4 сентябрьдә рус теле, 7 сентябрьдә математика, 15 сентябрьдә рус теле һәм математика буенча сынау бирәчәкләр. Биредә кайсы бер сәбәпләр аркасында БДИга килә алмаучылар да катнаша ала. Бүген Алабугада 11-нче Бөтен Россия Спас ярминкәсе ачылды. Иң данлыклы булган ярминкәләрнең берсе 19 гасырның 2нче яртысында уза торган булган. 2008 елдан бирле ярминкә янәдән үткәрелә. 3 көн дәвамында кунакларга ювелир бизәнү әйберләре, керамика һәм табигый тире эшләнмәләрен кулдан ясалган курчаклар, агачтан ясалган көнкүреш кирәк-яракларын, баллы ризыклар һәм башка бик күп әйберләрен сатып алу мөмкинлеге тудырылган. Моннан тыш күрше шәһәрдә төрле мәдәни чаралар оештырылачак. Спас ярминкәсе 5 августка хәтле дәвам итә. Биредә машина куярга махсус урыннар каралган. Мин, во-первых, монда килдем карарга, өйрәнергә, мастер-классларда катнашырга. Мин үзем шигәм, бәйлим, төрле әйберләр эшлим инде кул эшен. Үзем килдем мин Әгерҗедән. Продаем изделия ручной работы, сами делаем украшения из бисера, из натуральных камней. Тут мы уже 3-й год. Здесь шикарно, все нравится. Красивый город, люди приятные. Ачык һавада фильмнар караячакбыз. 29 августта Чаллыда Урам киносы фестивале була. Зур экран яр буе мәйданында урнаштырылачак. Тамашачылар соңгы 1 елда Россиядә төшерелгән кыска фильмнарны карый алачак. Ә инде соңыннан фонарлар ярдәмендә иң яхшы фильм өчен тавыш бирү оештырыла. Чара ахырында иҗади яшьләр белән очрашу да планлаштырылган. Урам киносы фестивале Россиянең төрле шәһәрләрендә 2014 елдан бирле уза. 4 ел эчендә ул миллионнан артык тамашачы җыйды. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән сау булашам, алдагы ялларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз. Новинка в сети магазинов Темле. Настоящая белорусская колбаса из говядины и телятины. Натуральный продукт. Подтвержденное качество. Спрашивайте в сети магазинов Темле. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.